Хайырлы кич. Көн күреш һәм җитештерү калдыкларын чыгару темасы кабат кискенләшә. Күптән түгел генә 3 ел буена барган шуп реформасы проблемалары турында сөйләшкән булсак, бүген көн кадагында сыйык калдыкларны утилләштерү мәсьәләсе тора. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы Россия хөкүмәтенә бу өлкәдәге тариф нормативларны дәүләт билгеләргә тиеш дигән тәкъдим белән чыкты. Татарстанда шуп чыгару төп 10 проблеманың берсе булып торганда, реформаның нәтиҗәләре күренмәгәндә, барыбызда икътисади авырлыкларны сизгән чорда яңа тариф һәм тәртипләр ни дәрәҗәдә кесәгә сугар икән. Әлеге мәсьәләне хәл итү өчен бар тик кануннар ясалыгында гына ятамыз. Студиябыз кунаклары белән шул хакта фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр ул килешү, кызыл килешмәү билгесе. Шулай ук безнең белән бүген элемтәдә Skype аша ул Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Марат Нуриев та. Марат әфәнде, исәнмесез? Туры эфирдә эшлибез, шуңа күрә техник сәбәпләр аркасында аны әлегә күрә алмыйбыз, әмма ул безгә килеп кушылачак һичшиксез. Туры эфирдә һәм вакыт бик тиз узып китәчәк, шуңа күбесенчә менә шушы сыйык калдыклар дигән темага якынрак килергә тырышырбыз. Таһир әфәнде, Дәүләт Советында бик җанлы фикер алышу булды әлеге темага, башта комитетта, аннан соң инде гомумән утырышта. Бу мәсьәлә ни дәрәҗәдә кискен тора бүгенге көндә һәм аны күтәреп чыгу нәрсәләр белән бәйле? Шундан да соңгы елларда безнең инде закон кабул ителгәнгә 3 елдан артык вакыт узып китте. Һәм әйтергә кирәк, күп кенә мәсьәләләр алар бүгенге көндә хәл ителә. Бик зур проблема, ул проблемаларны әлбәттә кешелек дөньясы без үзебез тудырабыз. Һәм бигрәк тә бүгенге көндә безнең читтә калып бара торган проблемаларның берсе бу менә шушы безнең ташландык сыйыкчалар дип әйтәбез. Бездә барлыгы 470 меңгә якын шәхси йортлар бар авыл җирләрендә. Аннан соң бик күп безнең дачалар бар, һәм әйтергә кирәк, Казан тирәсендә булган, хәзер яңалап төзелеп килә торган безнең поселоклар бар. Аларның һәр кеше көненә 100 литрга якын шушы сыйыкчаны теге яки бүлешчә уланы каядыр түгеп бара. Безнең бит алар күбесе барлыгы тоташканы 22% гына авыл җирләрендә. Аны хәтле юктыр әле ул. Шуның өчен алар безнең инде менә биологик ысул белән гадәттәге промышленность нигезендә чистартылмыйлар. Һәм булар бүгенге көнне закон, кануннар нигезендә киләммәгәч, буларны 2 кеше генә, менә беренчесе килә машина белән алып килүче, икенчесе менә шушыны инде менә хуҗасы. Шусын белән килешәләр дә ул кая түгелә. Безнең түгелә торган нокталарыбыз да эшкәртә торган барлыгы 20-22. Шушының хәтле 4 миллионны Татарстанга бүгенге көнне без зур проблема тудырабыз. Әгәр дә өстәлгә менә шунда ниндер бер чирак булса, без аны сүртеп ала алабыз. Җиргә менә шушылай итеп 2-3 метрга казылган чокырдан ул кая китә? Biz битенебездә чиста һава сулары телибез, чиста ризык ашарга телибез, һәм шул ук вакытны бу мәсьәлә читтә калганын безнең депутатларыбыз 2020 елның ноябрь аенда безнең парламент рәисе Фәрит Хәлвәсинең шушы карары белән шушындай зур комиссия төзелде. Аның рәисе Камал Тынов, Юрий Змелич һәм монда 4 депутат: Хамаев, менә Азат Кыямыш, һәм әйтергә кирәк Тыгин, Александр Васильевич һәм калганнар. Тыгин менә шушы мәсьәләләр буенча Александр Васильевич 22-сендә булган 37-нче сессияда ачык итеп безнең үз фикерләрне җиткерде һәм моны депутатлар хупладылар. Булай итеп хуплаганда очракта әлбәттә инде безнең менә депутатларыбыз Марат абзый аның белән шөгыльләнә, һәм әйтергә кирәк, тагын безнең бер депутатыбыз бар. Алар Дәүләт Думасында да бу мәсьәләләрне карыйлар, һәм әйтергә кирәк, бездә булган менә шушындагы Идел буендагы катнашкан субъектлар нигезендә яз көне җыелдык. Менә бу мәсьәләләргә дә безнең күршеләребез дә үзләренең фикерләрен әйттеләр. Миңа калса бу мәсьәлә көн тәртибендә тора, һәм аны хәл итү бөтен өчендә кирәк. Ләкин әлегә бу өлкә берничек тә көйләнми дип әйтә алабызмы? Бүгенге көнне бигрәк тә менә бу 21 елга хәтле 2021 елга хәтле хөкүмәт Россия хөкүмәтенең шушындагы карарлары белән күпмедер дәрәҗә киләнәдер. Хәзер ул менә шушы миңа калса Марат Абдулхаевич әйтеп китер, ул әйбердә юк. Шуның өчен бүгенге көнне ничек телибез шулай эшләргә ярый дигән мөмкинлек туды. Менә Марат әфәндегә дә сүз бирик, шуннан да берничә тапкыр сезне телгә алдык. Марат әфәнде, хәерле кич, исәнмесез? Ниһаять сезне күрдек. Марат әфәнде, менә бу канунга үзгәрешләр кертергә Россия Федерациясе Дәүләт Думасы ни дәрәҗәдә әзер һәм үзгәрешләр нинди өлкәләрне, нинди конкрет мәсьәләләрне кагылачак? Хәерле һәммәбезгә
Şundan da ne dahil etip uzdı. Bugünkü günde büyük zor işlendi bizim Tataristan Devlet Sovyeti tarafından bu indi bir ayda 2 ayda işlengen iş tügül. Men eli bizim de işten başında katnaşkan idik. Bu da aktif katnaşkan idik. Bu indi 2 yıldan artık bu iş yaparlı. Bu 2 sektöre. Birincisi bunun indi katı konkuruş kaldıkları boyunca büyük zor düzeltmeler bugünkü günde takdim edildi bu Sovyet tarafından. Вот ансанın bir направление, ikincisi ne bir katı bir şiğan bizden bir ul yöneliş olsa sıyık konkuruş kaldıkları. Bunda iki yaklap kararak gerek. Birincisi ne onun bu beyesi onun bugünkü devlet tarafından bir şekilde regüle edilmiyor. Bu bittiğinde kommunal hizmet gösterdiği işine göre ol bugünkü günde devlet tarif komitesi yağından her bir kommunal işe anın bizim beyesi bırakır. Emne şu bu ilişkinde bakılmagan. İkincisi de ekoloji. Şundan da biz ama ciddi karar yiyiz. Bu sıyık kaldıklar kayıp varıp bujattılar. Ne men ana şunda misal aytip uzalam. Kayber kişinde beye boyunca 5000'ge maşına taptım da meni satlanıp yerinde ol mena jüngə to'g'ri keldi deb ikkinchi kishisi bunga shu mashinani topgan endi. Mana anlamak kerak. Mana 5000'ga topishsa mashina men bir qatı cheklanam ularni aning kengashmasi bor vodokanal bilan ularni olib yetkazam ekan shu chistatu jihozlarini stansiyasına qatrak. Ularni shu jönga 5000'ga gana ishlagan kishi yakınarak çıkırga, ili kulge, ili şu boğaga, ili lisapasatga şundan aviyanım şata bular. Bu bir avrayber, çünkü bu ekolog yakta anda biz nigine nibarın bilmeyiz de onun sınıfında bugün sıkıntı bir gün tabii ol seyahat kutlarda. Şunun için biz bu işke kadar ki ciddi karab anı biz katı tutmasak bizden ekolojik problemi bulurga mümkün. Mine öyle ütken atnalağına şu devlet domusunda buldu parlamentski zanavlar. Anda mine atap ettiler 11 şehirde bu meskenine yaşav için dahi mine korkunçta. Çünkü halk anda büyük zor göstergeçlerde yukarı şu mine havadaki kaldıkları suların sunu naşa sularını şuna göre anda yaşayıp Marat efendi biz ekologiyaga tag'in aylanib qaytırбыз. Hozir boshqa qonaqlarimizga da so'rov berik. Mana beyeler deb aytdilar. Shundan da xalqni narsa birinchi shiratda ul beyeler. Mana davlat qaramog'ina ko'sha ekan bu so'rov ima beyeler nechik o'zgarashak. Sizga endi bu so'rov birinchi shiratda Almir efendi. Xayrli kech. Beyler biz bitinde sıyık kaldıklar turunda. Beyler turunda prognoz biri almayın bir neşikte men ekspert tugul ol mesele boyunca evet. No bir gene bir aytalam. Sıyık kaldıklar turunda zakon постановлениелерін kabul etkenşe en birinci условие ol tutarara gerek mümkünlükler. То есть мына зор поселокларда, mesela misalga aytып алам, Лоиш районы Казандан якын гына Столбище, Усат 2 зор аңгылы деп әйтик. Анда пока чистарту не булдырмыйчы мөмкинлеге ул турда сүз алып барырга hiç mümkün. Anlayışlı olsun için очистной деп әйтәбез. Очистной сооружение. Оларны менә иң беренче чиратта шуларны булдырырга bu kaldıkların taşıyıcılarına mümkünlük tutarak koy ildirgen alır Kazan'a itelmiler bindi. Şolay Loyışka tozu yarak. Kazan'a ildirge tilemi bite var. Çünkü mene Murat Efendi dürüst aytı. 4000'ga 3000'ga alıp gitüşü bulurga mümkün. Lakin biteli Vodokanalga getirip boşatkan vakitte Vodokanalның özünün tarifi var. Ziyan solgаны üçün hem indi tege вредности бәйтегенде ул коммуникацияларга да бит инде ул күпмендер дәрәҗәдә йогынты ясый. Мен килешәм, ләкин аларны заставить üçün, аларны мәҗбүри илтер üçün аларга әйтергә кирәк кая илтергә. Аның Казанга илтү бәясе 2-3 кыйммәт булачак пока.
урында Дурмевич. Андый булганда менә бу өлкәдә хәзер ассенизатор машиналары булган яки шул машиналардан торган паркы булган кешеләр эш итәләр дип әйтик инде. Очистной төзергә кирәк, инфраструктура кирәк. Бу кем җилкәсенә төшә? Муниципалитетлармы, әллә инде шушы ассенизатор хуҗасы хәзер үзенә бушатырга урын әзерләргә тиеш була? Юк, билгеле, бу бары тик дәүләт күләмендә генә эшләп була бу эшне. Хәзерге көндә Таһир әфәнде ничә шундый урын бар? 22 урын. Монда Идеаль рәвештә күпме кирәк? Идеаль урында караган чиракта бит инде ул һәр поселокның үзенә чистарта торган урыны кирәк. Беренчедән, әгәр дә шушылай булган чиракта, без бит инде һәрберебездә менә мин шәхси йорт белән торам, безнең семья бюджетына күпмедер өлешен алып, без 5000 күпмедер түләп торабыз һәм килеп торалар алар. Һәм бу миңа калса бүгенге көндә законны кабул итү әлбәттә кирәк. Мин өчен дип әйтеп чиракта бер көндә генә ул хәл ителмәячәк. Аннан соң бит инде әгәр дә менә сезнең фикерегезне дәвам итеп шуны әйтәсем килә, поселоклар салына, без бит инде проектта аны салмыйбыз. Им беренче кешенең гаебе юк бит анда, шулай булганда. Әгәр дә проект нигезендә син шушы чистарту ниләре, корылмалар булган чиракта, ул инде кешенең башы булганга бит авыртырга тиеш түгел. Бу мәсьәләләр biz әгәр дә бу законны кабул итмәсәк, моңа бит әле бер көндә генә ул тормышка аша торган түгел. Подзаконный актлар, аннан соң төрле карарлар кабул итәргә кирәк, регламентлар кирәк булачак, аларны эшләргә кирәк. Монда еллар узачак. Бүгенге көнне без менә шушындый канунны кабул иткән чиракта, һәм инде әйтергә кирәк, хөкүмәтнең карарлары булган чиракта, ул әлбәттә аның юлын табарга бермә-бер зур этәргеч булачак. Сөйләшү безне без рекламадан соң дәвам итәрбез, бездән аерылмагыз. Хәерле кич, Таян Ноктасы студиясында туры эфирда сыйык көн күреш калдыклары турында сөйләшәбез бу юлы. Рәмис әфәнде, әлеге дә баягы региональ операторлар дигәннәренә әйләнеп кайтабыз инде. Әлеге көндә шәхсиләр дип әйтик инде, шәхси эшмәкәрләр йөреп торса, шушы көн күреш калдыклары белән алга таба, шушы кануннар кабул ителсә, бу эреләндерүгә китереп, әлеге дә баягы теге шуп реформасы шикелле рек операторлар килеп кереп, тагын инде бер төрле монополияга әйләнеп, бәяләр күтәрелеп, нәтиҗәсе булмый торган бер нәрсә булып калмас микән? Сезнең район мисалында ничегрәк фараз кыла алабыз? Фикерләү, ул бит инде менә кануннарны кабул итәргә кирәк дигән сүз, җәмәгатьчелеккә шушы проблемаларын чыгарырга, бөтен дәрәҗәдә аны төрле яклап, халык фикере, республика депутатлары фикере, дәүләт думасы депутатлары фикере, бөтенесен исәпкә алып, тупланган тәҗрибәне исәпкә алып эшләргә мөмкинлек була. Әлбәттә инде без беләбез, экономик шартлар ул шундый, күбрәк оешмалар эшләргә мөмкинчелек ачыла икән бу канунда. Аның бәясе төшергә, кимергә омтылачак. Әгәр дә инде региональ операторга берләштереп куябыз икән, мисал өчен мин ярым шаярып Альмира Хәлчтән сорадым, аларга теләр идегезме дип. Әле ул бик аларга теләгәнен белгертмәде. Шуңа күрә миңа калса аны төрле оешмаларга, эшмәкәрләргә калдыру хәерлерәк, күпмедер дәрәҗәдә. Монда алдан әйтелгән сүзләр инде. Иң беренчедән мин үзем гомер буе авыл җирендә яшим. Мин бу проблеманы 80-нче еллардан бирле уйлап йөридем инде, беләдерим, шушындый ул бит инде әз даирәләргә керде. 90-нчы елларда арта башлады. Хәзер инде авыл кешесе дә шушындый шартлардан, сыя калдыкчалардан башка күз алдына китерә алмый. Һәм ул цивилизация ни дәрәҗәдә үссә, аның зыяны шуның хәтле арта, туры пропорция рәвешендә, һәм 2022 елда күрәсең инде үзебезнең Татарстан Дәүләт Советы депутатлары менә шушы күтәреп чыгулары белән бик вакытлы эшләделәр дип әйтәсе килә. Һәм инде әлбәттә бик озакка сузылмыйча кабул ителеп, бөтен инфраструктура, менә безнең Кайбыш мисалында без соңрак ачылган район, бөтен нәрсә эшләнеп бетсә дә, бу чистарту корылмалары юк иде. Рәхмәт хөкүмәткә, Дәүләт Советына, президентыбызга бик зур финанс чыгымнары тотып, без тиз арада тапшыру шарты белән шушыны эшләп ятабыз. Сезнең кебек мактанырлык районнарыбыз күп микән? Менә Таһир абый да, Марат әфәнде дә әйтеп киттеләр, табигатькә зыян салу буенча. Саннарга гына тукталсак, 10 кубометр сыешлы бер ассенизатор машинасы сыек калдыкларны тиешле җиргә бушатмаса, табигатькә 1 миллион сум зыян салына. Ел буена мондый зыян якынча 1 миллиардтан артып китә дип санала. Зөбәйдә апа, нигә ул кешеләрне табып булмый? Ул шуны кадәр кыенмы нисең?
Нигә ул кешеләрне табып дигән сорауга мин тулысынча җавап бирә алмый торганмын. Мин полициядә эшләгән кеше түгел, эзәрлекләү функциясе миндә түгел. Ләкин сез тапшыру алдыннан әйтеп киткән идегез, аларны табу чыннан да бик кыен. Табу аларны кыен, нидән чыгып әйтәм мин моны? Беренчедән, мин закон турында сөйләгәндә, яңа законнарны кабул иткән вакытта һәрвакыт минем әйтәсем килә Петр Первыйның сүзен. Законы не писать, если их в суе не исполнять. В суе не писать, если их не исполнять. Минемчә, яңа законнарны кабул иткәнче, аның тормышка ашу механизмын инәсеннән җибенә, җибеннән җигенә тикшерергә, өйрәнергә һәм шуннан соң моны кабул итәргә кирәк. Иң куркыткан җире кайсы әле сезнең өчен? Минем өчен иң куркыткан җире бу очракта нәрсә дип әйтергә бу законда тарифларның не басуны югары бәядә булу мөмкинлеге. Ләкин шул вакытта монда депутатларыбыз әйтеп уздылар. Монда бит дәүләт тариф куйгына дигән сүз түгел, монда тарифны регулировать итүгенә дигән сүз түгел, башка утилизация мәсьәләсендә куялар шулай бит. Менә ул мәсьәлә бик төп мәсьәлә, алар Госдума алдында да шундый сорау куялар, бу мәсьәләне башта өйрәнергә дип. Аннан соң карар кабул итү турында сүз бара. Димәк, ныклап өйрәнергә кирәк моны. Хәтта минемчә Россия күләмендә өйрәнүне көтеп торырга кирәкми, региональ рәвештә монда өйрәнергә кирәк. Монда өйрәнеп, кайда нинди җитешсезлек. Менә без әйттек, законнар эшләми, законнарны кабул итә торырга кирәк дип. Минемчә, Таһир әфәнде алай түгел. Сүзегезгә алайса җавап биреп буламсыз? Җавап бирәсез, мин фикеремне тәмамлыйм, әйеме дип. Аны көтеп тору кирәк түгел. Ни өчен дигәндә, менә теге каты калдыклар турындагы законнарның җитешмәү, ул реформаның җитешсезлекләрен, анда җитмәгән урыннарны искә алырга кирәк, шулай бит. Яңа законнар эшләми, бүгенге көндә законы бар дип әйтеп булмый әлләни. 90 елны кабул иткән законнар, алар үзеннән үзе кайдадыр табигый рәвештә юкка чыктылар ул законнар. Аларның хисап калмый, беркемдә бар дип санамый ул законнарны, һәм шуңа күрә шәхси аерым шәхесләр дә, ул эшләрне башкаручы оешмалар да, аена шул ассенизатор машиналарына шоферлар да, аны бар дип тә белмиләр законнарны. Шуңа күрә шундый хәл бара. Әлбәттә законның булуы кирәк, ләкин башта минемчә бик яхшылап өйрәнергә кирәк. Чөнки бу закон булганнан соң, ул закон дәүләт регулированиесе булганнан соң тыю һәм бу законнарны бузган вакытта нинди җаваплылык булырга тиеш. Ул мәсьәлә килеп. Рөстәм әфәнде, менә бу канундагы үзгәрешләрне сез ни дәрәҗәдә көтәсез? Чөнки сез шулай ук шәхси йорт белән яшисез. Сез нинди проблемалар белән очрашасыз бүген? Мин монда нәрсә күрергә мөмкин инде? Тариф турында сүз бара бит инде. Әле монда аңлап җиткерергә кирәк, бу тариф ассенизатор өченме? Әллә бу тариф шул сыйк калдыкларның күләменә карап булырга тиешме? Әллә менә бит без су алабыз, электроэнергия алабыз, барысында күпме алабыз, шуның кадәр түлибез. Мәсәлән, бәлки Таһир әфәнде аны аңлатып китер, мин бик күз алдыма китерә алмыйм. Тариф аңлатмалар була алмый торгандыр, чөнки әле бу мәсьәлә өйрәнелмәгән. Төрле кешенең чокыры төрлечә. Менә сезнең сүзегезгә кыска гына җавап бирәм. Бу мәсьәләгә 2 ел элек, 21 ноябрьдә Фәрит Хаяусның күрсәтмәсе шул рәсми распоряжениесе нигезендә әйткәнемчә 15 кешедән торган комиссия төзелде. Булар төрле җирләрдә булдылар, төрле өлкәләрдә булдылар. Безгә менә шу әйткәнемчә 14 субъекттан килделәр, алар өйрәнделәр. Безнең депутатларыбыз, алар көн саен шу мәсьәләдән шөгыльләнделәр. Шуның өчен мин бу мәсьәләне өйрәнмәдек дип кенә әйтә алмыйм. Сезнең сүзегезгә шулай дип әйтәсем килә, чөнки без бу законны проектта анда 10-гә якын яңа төзәтмәләр, өстәмәләр бар. Һәм шуның берсе транспорт безнең бүгенге көнне ул тарифка керми, сез беләсез тарифка керми, анда безнең 70% бөтен тулайым алган расходның 70% транспортка китә. Менә шуның хисабына без берникадәр кайбер эшләрне, бигрәк тә көндәлек каты менә шушы калдыкларны шуның хисабына киметербез дип уйлыйм. Минем шаным буенча бу мәсьәлә менә бүгенге көнне 5000, 7000 түләгәнгә караганда ул 1000-нән артмыйдыр дип уйлыйм айына. Менә күп булса. Әгәр дә икенче яктан карасак, Рөстәм әфәнде, авыл хуҗалыгына якын кеше буларак, авыл җирлегендәге менә ул калдыкларны бәлкем әлегә инфраструктура булдырганчы басуларга ашламай итеп кертү мөмкинлеге бармы? Аның йогынтысы нинди булырга мөмкин? Әллә ул инде элеккеге калдыклар түгелме? Теоретик яктан караганда бәлки аны ашламай итеп кулланып буладыр, әмма ләкин практик яктан карасак, анда бит крио порошокларда, анда савыт-саба җыю матдәләрдә, анда нинди генә матдәләр, аларның без барысында тагын хәзер
басуларга чыгара башласак, шул бүтүн агулы мәддәләр аннары соң азык белән үзебезгә кире кайтачак бит. Шуңа күрә эшкәрткән очракта да, миңа калса, ашлама ясаган очракта да андый эзләнүләр бар, андый тикшеренүләр бар. Миңа калса, у андый ашламаларны күбрәк азык-төлек үстерү өчен түгел. Мәсәлән, озеленение дип әйтәбез бит. Ашамый торган әйберләр. Ашамый торган менә шундый юнәлештә куллануы кулайрактыр. Менә без телгә алган проблема, ул безгә Татарстанга гына хас түгел, ул бөтен Россия буенча әлеге проблема бар име? Ә безгә үрнәк булырдай регионнарны әйтә аласызмы, Фәрит абый, сез бу теманы төптән өйрәнгән кеше буларак? Үрнәк булырлык регионнарны әйтү кыендыр монда. Мәсәлән, Башкортстанны үрнәк итеп куялар. Үземнең фикеремне әйтеп китәсем килә. Монда әйтелде, менә шушы синтезатор машиналарын тоту җиңел түгел, аларны табып та булмый, алар кая илткәннәрен дә белмибез диләр. Теләк булса, аларны барсында табып була. Әмма дә ләкин бүгенгесе көнне проблема монарда түгел. Бу бит инде проблема бүген генә килеп туган проблема түгел. 20 елдан бирле. Бүгенгесе көнне ассенизатор машиналары үзләре алган шул чүпне алар кая илтергә белмиләр. Менә күз алдына китерегез сез, бөтен республикага 22 кабул итү пункты бар. Ә бүгенгесе көнне ассенизатор машиналарын санасак, алар 2000-нән дә ким түгел. 4000 уртача Казанда. Казанда гына ул, Казанда гына мен күз алдында. Мин аларны күргәнем, очрашканым бар. Аларга сырашасың. Менә кышкы 20 градус салкында ассенизатор машинасы аның йылыта торган нәрсәсе юк. Ул водоканалга бара, чиратта тора. Аны машинасы ката башлагачтан, машинадагы су ката башлага, сыйыкча ката башлагачтан. Ул нишли? Әлбәттә, чыга да, кырга, каяда булса бу шарт. Арасына керә дә китәйме? Поселоклар гүмбә күбек үсәләр дә чыгалар, үсәләр дә чыгалар. Мөмкинлек тудырга, закон әлбәттә кирәк. Әмма ләкин беренче баштан безгә мөмкинлек тудырга кирәк. Анарсын безнең административ законнар бар. Аларны бүгенгесе көнне мөмкинлек тудырып та, алар шул кырларга, каяда булса чыкырларга түгә башласалар, анда инде аларны җаваплылыкка тартырга була. Административ закон бик кырыс. Анда штрафлар 1000 генә дә түгел, 2000 генә дә түгел, анда 200 мең дип санала. Бүгенгесе көнне каты калдыкларны ташлаган, мин үзем берничә судта булганым булды. Каты калдыкларны ташлаган өчен машина саныннан гына да 200 мең штраф. Менә күз алдыгызга китерегез. Әгәр дә ул һәрбер тотылган сайын 100 мең, ким дигәндә 100 мең штраф түли башласа, ул уйлаячак кая аны илтеп түгергә. Әмма дә ләкин безнең мөмкинлек юк кая илтеп түгергә. Менә шуны тудырга кирәк. Кайбычлар, мин инде монда Рәмис абыйны мин күтәреп йөрдерим республикада. Ник дип әйткәндә, каты калдыкларда анда оештырылган. Менә хәзер сыйык калдыкчаларны алар тизеп баралар. Ә бит ул аларда гына башка районнарда юк. Әйдәгез, алыйк Апасны, Буаны, Шүпрәледән Казанның водоканалына китерер өчен 300 км юл үтәргә кирәк. Күз алдына китерегез, ул чүп нинди бәягә төшкәнен. Шуңа күрә проблема зур, аны кичешергә кирәк, әмма дә ләкин башта мөмкинлекләр тудырырга кирәк. Җаваплылык мәсьәләсенә килгәндә, ул җаваплылыкны тикшереп торырдай безнең оешмаларда җитәрлек түгел. Экология полициясын гына башкарып чыга торган мәсьәлә түгел. Бу җирлекне дә булдырырга кирәк. Чөнки безнең әйтик җинаятьләр кодексында экология мәсьәләсендәге җаваплылыкка килгән вакытта аның маддәләрендә җаваплылык, җинаять җаваплылыгы бар итик зур зыян килгәндә генә, кешеләрнең сәламәтлегенә зур зыян килгәндә генә алып барыла. Минемчә, бәлки сорауны шулай итеп куярга кирәктер, законны шулай итеп куярга кирәктер. Әгәр син шундый тупас рәвештә бозасың икән, последствия бармы, юкмы, нәтиҗәсе бармы, юкмы, бәрбер җавапка тартырга кирәк. Тема ярты сәгатькә генә сыйышы булмады, кызганыч, вакытыбыз тәмам. Әмма төп урыннарын, һәм инде булачак үзгәрешләрнең юнәлешен булса да шамаларга мөмкинлек булды кебек, без киләчәктә бу темага һичшиксез әйләнеп кайтачакбыз әле. Әлегә Дәүләт Думасында һәм хөкүмәттә әлеге закон, канун өлгесенең, проектының өлгесенең инде тикшерү узганын көтәбез. Сыйык калдыклар кемнең баш бәласенә әйләнер, монысын вакыт күрсәтер. Ә инде тәртип салу эше башланып киткән икән, ул ахырына кадәр җиткерелсен иде дигән теләктә без сезнең белән саубулашабыз. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз.